Исәнмесез, эфирда Татарстанның көнья-көн чыгыш хәбәрләре. Студияда Лия Селимҗанова. Бүгенге программада шау-шу көчлеме, юкмы? Бәхәсле сорау. Күршеләр 2 ел мөнәсәбәтләр ачыклый, тик тавыш дәрәҗәсен үлчәүче генә юк. Сәламәтлек мәктәбе, укучылар, хроник авырулы пациентлар. Чираттагы дәреснең төп темасы нинди булды һәм табиблар нәрсәгә өйрәтә? Тизлеккә карбыз ашау һәм авыр атлетика, сәламәт яшәү рәвеше темасына багышланган яшьләр көне ничек үтте? Төннәрен йокы юк, тавыш борчыйм. Засланов урамындагы 16-нчы йортта яшәүчеләр тыңгысыз күршеләре турында шулай ди. 2 ел элек аларның йортында самокатларны прокатка алу сервисы урнашкан. Күптән түгел халык социаль челтәрләрдән шул исәптән шәһәр хакимиятенә ярдәм сорап язган. Без бу хәлгә ачыклык кертергә тырыштык. Бу чыннан да шау-шулы тавыш чыгарамы, сорау ачык кала. Засланов урамындагы 16-нчы йортта яшәүчеләр 2нче ел рәттән күршеләреннән зарланалар. Самокатлар прокаты сервисларының берсе бинаның 1нче катында урнашкан. Моют на этой площадке, загружают, выгружают с довольно-таки большим шумом, особенно в ночное время. Валентина Кавшилова фатирының тәрәзәләре нәкъ менә самокатлар төйи торган мәйданчыкка чыга. Бу видео һәм фотоларда ачык күренә. Аларны ханым социаль челтәрләргә урнаштырган. Вот так моют самокаты Бусифу под окнами жилого дома. Йортта яшәүчеләр иң элек проблеманы мөстәкыйль хәл итеп караган. Соңрак участковыйга мөрәҗәгать иткәннәр. Ул халыкның үтенечен игътибарга ала, әмма проблеманы гына хәл итүче табылмый. Биредә яшәүчеләр тынлык законына таяна. Тәүлек әйләнәсе самокатларга хезмәт күрсәтү халыкка үз фатирларында ел итәрәк маушаулый. Валентинның мәсәлән якысы сизгер, иртә ята, иртә тора. Ханым сүзләренчә, биредә эшләр 4тә үк кайный башлый. Белгечләр самокатларны зарядка куялар, алып китәләр, кире китерәләр. Йортта яшәүчеләрнең тәнкыйтенә ләккән сервис шәһәрдә беренчеләрдән булып барлыкка килде. Хәзер оешмада 120 самокат исәпләнә. Компания җитәкчесе белән сөйләшүдән билгеле булганча, 2 тәгәрмәчләр шәһәрдә, парковкаларда саклана. Аларны йортка зарядка җыяры өчен генә китерәләр. Бер самокатның авырлыгы 25 килограмм тәшкил итә. Артур Хәсәншин компаниянең Әлмәттәге бүлекчәсен җитәкли. Күршеләрнең шикаятләре белән даими очрашабыз ди ул. Заведенный автомобиль заезжает во двор. Машина теләсә кайсы ишек алдына кергән кебек үк бирегә дә керә. Машинага бөтен хезмәтләр күрсәтелгән. Транспорт чыгара торган газлар белән проблема юк. Тавыш машина йөртүченең ишекне ачудан һәм ябудан чыга. Следующий звук — это когда выходит водитель из машины, то есть он открывает и закрывает дверь. Тынлык турындагы закон санитар нормаларга таяна. Алар буенча төнлә тавышның көче 72 децибелдан артмаска тиеш. 72 децибелның нәрсә икәнен аңлар өчен интернет челтәренә мөрәҗәгать итәбез. Әлеге таблицага ышансаң, төнге норма якында бала уйнаган тавышка тең. Компания күршеләрне хәленә керергә һәм күчнеп китәргә әзер, ләкин моның өчен иң элек тиешле бина табырга кирәк. Шулай ук яшәүчеләр дәгъваны закон нигезендә полиция яки Роспотребнадзорга җибәрә ала. Әмма тегеләре дә, булары да башта тавыш дәрәҗәсен үлчәргә тиеш. Моны 2 ел эчендә беркемдә башкармаган. Оешма хезмәткәрләре нормативларга сыешмаса, фирмага юридик зат буларак 50дән алып 150 мең сумга кадәр штраф яный. Нәрсә ул гипертония һәм кандагы югары шикәр билгеләре ничек танырга? Буларның барсында сәламәтлек мәктәбе укучылары белән. Дәресләр Зәй район үзәк хастаханәсендә узам. Аларның берсендә Адилә Бурханова булып кайтты. Вообще умирать от каких заболеваний? Знаете, да, в основном? Нет, первое – это инсульт. Нарушение мозгового кровообращения – это тоже болезнь системы кровообращения. Следующий – инфаркт миокарда. Далее – сердечная недостаточность, ну и фатальное нарушение ритма. Район үзәк дәваханәсендә яңадан сәламәтлек мәктәбе эшли башлады. Ул хроник авырулары булганнарга беренче ярдәм күрсәтү, авыру көчәеп китмәсен өчен профилактик чаралар үткәрүне аңлату максатларында уздырыла. Чираттагы дәрес йөрәк кан тамырлары эшчәнлеге бозылу турында булды. Аны үзәк дәвахананың баш табибы Айдар Фатыйхов үткәрде. Йөрәк кан тамырлары авырулары үлемгә китерүче төп сәбәпләрнең берсе. Сәламәтлеккә багышланган очрашуда мондый төр авыруларны кисәтүнең чаралары турында сүз барды. Баш табиб үзеңне һәм якыннарны гипертония, инсульт һәм инфаркттан ничек сакларга кирәклеге хакында сөйләде. Көндә саф һавада җәяү йөрү, туклану рәвешен контрольдә тоту кирәклеген ассызыклады. Доклад тыңларга килгән пациентларга тагын да аңлаешлы булсын өчен күп мәгълүмат презентация белән экраннан күрсәтелде. Дәрес тыңларга килгән һәркем үзләрен борчыган сорауларын бирделәр, шунда ук җаваплар да алдылар. Очрашуга килгән һәркем үзенә файдалы мәгълүмат алды. Үзәк дәвахана каршындагы сәламәтлек мәктәбе дәресләре киләчәктә дә оештырылыр дип планлаштырыла.
Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Тиздән Корбан гаете җитәм. Әлеге изге бәйрәмгә һәркем кулыннан килгәнчә әзерләнәм. Баллы яшәүче фермер исә ел саен Корбан бәйрәменә халыкка сарыклар үстерә. Быел да 35 сарыкка сорау бар ди ул. Айгөл Хөсәйнова дәвам итә. Фермер Корбанга дип сарыкларны махсус айырып саф-һавада тота. Көтүдә 30-дан артык сарык көн-төн яшел хәт фәүлән белән тукланып, ачык һавада йөри. Хуҗа сүзләренчә, бина эчендә торган сарыклар исләнә. Шуңа да бәйрәмгә дип әзерләгәннәрен бары тик ачык һавада тоталар. Алар өчен бар уңайлыклар да бар. Еракка китеп югалмасыннар өчен махсус урынны электр чыбыгы белән уратып алганнар. Сарыкларны без отделить итеп, отдельно ашатамыз, фураж бирәмез, арпа бирәмез. И чисто урында тотамыз, электропост тукташтабы чисто булсын, итләре тамлы булсын. Ана шулай урында тотамыз день-ночь. Корбан бәйрәменә сарыкларны алдан ук белешеп куялар. Бүгенге көндә бер сарык бәясе 7500 сум тора. Bir сарыкны, bir баш сарыкны 7000-дән. Корбан бәйрәмигә. 10 елдан күбрәк инде мин белән заниматься итәм. Менә мичитләргә алып барам Корбан бәйрәм көне. Менә Балга 7 школа кырына прошлом год алып бардым. И бүтән ерләргә дә алып бардым. Аллаһка шөкер, әйбәт алалар. Барлыгы хуҗалыкта 70ләп сарыктан кала 32 баш ире мал бар. Шуларның 10-сы савым сыйры. Корбан ите әлегә көтүдә. Тиздән мөселманнар Аллаһ ризалыгы өчен корбан чала. Бәйрәм уңаеннан сый-нигъмәт тулы табын әзерләячәк. Айгөл Хөсәйнова, Артем Артемьев, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Кем карбызны тизрәк ашый һәм 3 тонналы машинаны урыннан кем күчерә ала? Әлбәттә, яшьләр көне үтте. Бәйрәм спорт һәм сәламәт яшәү рәвеше темасына багышланды. Көне буе шәһәрнең төрле мәйданчыкларында уеннар, чыгышлар һәм конкурслар узды. Әлмәтләрнең нинди файдалы талантлары бар һәм бәйрәмнең кунагы кем булды? Тулырак киләсе сюжетта. Все готово? Руки убирай. 3, 2, 1. Уфадан килгән дөнья рекордчысы Руслан Ягуар Садыков ЮВТ 24 корреспондентын уң кулы белән генә күтәрә. Авыр атлетчы яшьләр көнендә Әлмәттә тамашачыларга көч экстримының мөгъҗизаларын күрсәтте. 3 тонналы машинаны 2 кулында гына 10 метрга сөйрәп китерде. Бу Ира тарафыннан куелган дөнья рекорды. Моны ул Әлмәт шәһәр пляжында 2 тонна 800 килограммлы Lexus белән дә кабатлады. А вместе с людьми все 3 тонны весит эта машина, и она поехала. Батырның чыгышларында тамашачылар үзләре дә катнашты. Это какое у нас катапультирование с мероприятия получилось. Күрше мәйданчыкта үткәрелгән конкурста да көндәшләргә җиңелдән булмады. Алар тизлеккә карбыз ашадылар. Загыйлап тормыйча, безнең телеоператор да үз талантын күрсәтергә була. Он его уничтожает просто, понимаете? Он его не уничтожает его. Һәм шунда ук җиңү дә яулый. Сусыл карбыз кисәкләрен ул бер мизгелдә юк итә. И у нас прямо сейчас определится победитель в лице Тимура. Икенче мәйданчыкта да кызу иде. Биредә 100:100 форматында бер сәхнәдә яшь биючеләр ярышты. Пляж территориясында шулай ук Татнефть компаниясе үткәргән яшьләр спартакиадасы һәм панна футбол буенча ачык чемпионатта узды. Шәһәр һәм райондагы 30 мәктәпнең иң яхшы чыгарылыш сыйныф укучылары Нефтче мәдәният сараена үзләренең иң мөһим җиңүләренең берсе мәктәпне тәмамлау уңаеннан гомум шәһәр чыгарылыш кичәсенә җыелды. Укуда уңышлар яулаган өлкән сыйныф укучыларын район башлыгы Тимур Нугуманов бүләкләде. Соңрак чыгарылыш кичәсе Нефтьчеләр мәйданында дәвам итте. Кызыл келәм буйлап чыгарылыш укучыларының иң-иңнәре атлый. Район һәм шәһәрнең 30 мәктәбеннән 4-5-легә өлгәшүче 645 укучы лаеклы уңышларын билгеләп үтә. Районда 15 бала БДИда 100 балл җыйган. Чыгарылыш сыйныф укучыларын Әлмәт районы башкарма комитеты рәисеннән рәхмәт хаты белән бүләкләделәр. Бүләкләрне район башлыгы Тимур Нугуманов тапшырды. Педагог Кузнецова Светлана Кимовна.
Олсина Рахматуллина мәктәпне кызыл аттестат һәм алтын медаль белән тәмамлаган. Ул инглиз телен өйрәнүдә зур уңышларга ирешкән. Аңа инглиз теле буенча Бөтен Россия мәктәп укучылары олимпиадасының төбәк этабында җиңү яулаганы өчен рәхмәт хаты тапшырылды. Кызның планнары зурдан, югары белемне Мәскәүдә алырга ниятли. Мөгаллимнәрнең дә хезмәтләре билгеләп үтелде. Нәкъ менә алар үз укучыларының уңышында мөһим роль уйный. Киселева Ирина Борисовның 2 укучысын география һәм геология буенча олимпиадаларда җиңү яулаганнары өчен бүләкләделәр. Укытучының эш стажы 41 ел, чыгарылыш сыйныф укучыларына киңәше бер: һәрвакыт яхшыга гына омтылырга һәм югары максатлар куярга. Тантаналы өлештән соң чыгарылыш сыйныф укучылары үзләренең яраткан артистларын тыңлау һәм күрү өчен мәйданга чыкты. Сәхнәдә Джамбери, Текила, Анетсай, Люся Чеботина чыгыш ясады. Концерт салют белән тәмамланды. Яңалыкларны телевизордан гына карап калмыйча, аларны газета аша да укый аласыз. Знаметурда һәм Әлмәт таңнары газетларына язылыгыз. Моны почта бүлекләрендә яки редакциядә теләсә кайсы айда башкарга була. Почта аша язылган очракта басмалар өегезгә үк китереләчәк. Редакциядә язылсагыз, бәясе түбәнрәк булып, газетаны мөстәкыйль рәвештә алып китәргә кирәк булачак. Моннан тыш, өйдән чыкмыйча да газетларга язылырга була. Моның өчен безнең сайтка кирергә һәм баннер аша сылтама буенча күчәргә кирәк. Шундый гади ысул белән якыннарыгызны да яраткан газетларга яздырып була. Белешмәләр өчен телефон 32 59 81. Җиткерәсе сорауларыгыз, проблемаларыгыз бар икән, экраннарда күргән номер буенча WhatsApp'та юлый аласыз. Шулай ук социаль челтәрләрдә дә хәбәрләр кабул ителә. Барлык тапшырулар, кызыклы мәгълүматлар, җәһәт хәбәрләр белән рәсми сайтыбызда танышырга була. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Уңышлар сезгә.